Үч кыз. Татар халык әкияте. Борын заманда булган икән ди бер хатын. Аның булган ди 3 кызы. Бу хатын кызларымның өсте бөтен, тамаклары тук булсын дип, көне-төн эшләгән ди. Менә кызлар үсеп буйга да җиткәннәр. Алар берсеннән берсе матур ди. Бер битләре ай, бер битләре кояш, буйсыннары карлыгачтай сылу ди. 3 кыз бер артлы кияүгә чыгып, берсе артыннан берсе китеп тә барганнар. Менә 1 ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә, әниләре авырып киткән. Күрше урамда тиен дусты бар икән. Шундый дәшеп әйткән: "Тиен дустым, барсына, кызларыма әйтсәнә, хәлемне белергә килсеннәрче" дигән. Тиен шунда ук чыгып чапкан. Тиен барып тәрәзә какканда, олы кызы җизләгәннәр чистартып торадыр иде ди. "Һай" дип әйткән ди олы кыз. "Бик барыр идем дә бит. Аңарчы менә шушы ләгәннәрне чистартып бетерәсем бар инде" дигән. Тиен моңар бик ачуланган да әйткән: "Алайса син шушы ләгәннәреңә ләгәннәреңнән мәңгегә аерылма" дигән. Тиеннең шулай дип әйтүе булган, 2 ләгән кызны 2 яктан китереп тә кысканнар. Олы кыз егылган да шунда ук гөберле бакага әверелгән. Тиен уртанчы кызына чапкан. Уртанчы кыз бу кайгылы хәбәрне ишеткәндә киндер суга икән. Тиенгә әйткән: "Һай" дигән. "Әним янына хәзер үк чыгып йөгерер идем дә бит, менә ярминкәгә киндер сугып өлгөрәсем бар иде шул" дигән. Тиен бик ачуланган да әйткән: "Алайса син гомерең буе киндер сугып кына тор" дигән. Уртанчы кыз шунда ук үрмәкүшкә әверелгән. Тиен тәрәзәсен какканда, кече кызның камыр баскан чагы бар икән. Ул бер сүз дә әйтмәгән, камырлы кулларын да сөртеп тормаган, чыккан да әнисе янына йөгергән. Тиен кече кызына әйткән: "И сөекле бала, гомер буе игелек күр, кешеләрне бәхетле ит, аларга куаныч та, юаныч та бул. Кешеләр дә сине сөярләр, синең яхшылыгыңны мәңге онытмаслар" дигән. Кече кыз чыннан да бик рәхәт гомер кичергән, халык аны бик яраткан ди. Тәмам.